Сәлам достар, Сüleyman балыгыннан ничә төрле рецепт әзерләп була. Икесен без сезгә төгәл күрсәтә алачакбыз тәмле көрәшнең чираттагы чыгарылышында. Бездә кунакта популяр җырчыларыбыз, матур җырлар, хитлар башкаручы Лилия Хамитова һәм Сагыйд Гыйбашев. Димәк, Шимбә көнне көндезге 11-дә ТМТВ каналында тәмле көрәш тапшыруында күрә аласыз. бик тәмле булачак. Карагыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.